Сәлам барыгызга да. Без бик шатбыз сезне биредә изге биләр җирендә 2нче халыкара уку-укыту сәләт форумында сәламләргә. Безнең бәхетебезгә 12сеннән алып 17 августка кадәр без биредә булачакбыз. Һәм шәхсән без сезне видео көндәлек рәвешендә көн саен сәламләргә бик шатбыз. Әлеге видео көндәлек 2 телдә булачак. Шуңа күрә привет всем, кто находится на священной земле Белярска. Мы очень рады вас приветствовать на втором международном образовательном форуме «Сәләт». Итак, день первый. Поехали! Кадерле дуслар, әле генә Раушан аланы килде һәм инде беренче туры таягына тезелде. Без хәзер аларга барып, кәефләрнең ничек икәнен белешәчәкбез. Айгөл, минем сиңа бер шундый шәхси сорауым бар. Ни өчен синең тавышың утырган, әллә балалар шулай кычкырырга мәҗбүр итәме? Юк, чыннан әйткәндә, минем тавышым инде яхшырайды. Мин киткәндә гел авырып киткән иде, балалар мине терелтте. Барсы да бик тә шәп. Сәләт, Раушан, кәефләр ничек? Менә шушындый казаннарда, менә шушындый чүмечләр, бакрачлар ярдәмендә пешә дә инде безнең сәләтле балаларны ашата торган ашлар, чебеннәре, ширкиләре һәм башка бөҗәкләре белән бергә. Друзья, вот в таких оранжевых палатках и живут все участники нашего форума. Эльвира, расскажи, пожалуйста, каково тебе жить в палатке? Первый раз ли ты живешь? Как тебе вообще? На форум я приехала в 3-й раз. На самом деле это очень замечательно. Здорово жить в этих спальных мешках, когда ты днем ходишь жара, а утром просыпаешься тоже от жары, а вечером ночью очень холодно, но ты лежишь в этих спальных мешках, друг к другу прижимаешься, и это на самом деле очень сближает, это очень здорово. Что-то прикольное надо. Это такой челлендж для меня, потому что я впервые буду жить в палатке. И пока я даже не знаю, чего ожидать. Я как истинный, такой педант в этом отношении прошла все спортивные магазины и открыла для себя отдел походы. И очень надеюсь, что это подарит новые ощущения. И я очень надеюсь, что они будут приятными. 2003 ел менә шушы аланда без торадыр идек. Һәм иртән сәгать 4ләрдә нәрсәдер менә монда мин сизә башладым. Тик үзем йоклыйм, күзләрем ачмыйм, әмма сизәм нәрсәдер бар монда. Күзләремне ачсам менә монда спагетти. Кемдер иртән торып, мин сәлкеш буларак килгән идем. Әйдәманнар менә шундый бер шутка ясаганнар иде. А сейчас рубрика «Каждый сәлкеш должен знать». Каждый сәлкеш должен знать, где можно долго поспать. Каждый сәлкеш должен знать, где сидит хужа. Каждый сәлкеш должен знать, где найти тенек. Open your soul. Feel. Don't worry. Just dance.
Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night, like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you worth. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Baby, you're a Бүген без урнаштык, бүген без таныштык, рәхәтләнеп аралаштык. Инде кайбер концерт номерларында күрсәтеп өлгердек. Ләкин бу әле бары беренче генә көн. Барлык кызык күренешләр һәм чаралар алда. Сегодня мы приехали, разместились, познакомились, узнали друг друга, ну совсем немножко, потому что это всего лишь первый день. Все самое интересное впереди. firework.